Biz редакция эшләгәндә әйтеп, мин бит Сөембикә Ленин нәрсә дип шул атап җибәргәнем. Шуны сөйләгәндә әйттем, менә ничек редакциядә шундый урысча әйтмешләр атмосфера булды. Татарлыкны бик яратмыйлар, сөймиләр. Шуны әйтәсе килә, соңгыдан мин газета эшләгәндә инде урысча әйтмешле ведущий журналист, алып баручы журналист булдым анда. Ул Мишар егетенә кияүгә чыккан марҗа булды ул. Инде шул ни әйтәсем килә, ул диненнән чигенмәгән, үз телендә калган, үз динендә калган, малайларында инде урыс исем кушкан, ирендә урыс исем белән атап йөридер. Шуңа карамастан әйтәсем килә, безнең редакциядә ул bir вакыттан соң карасам, менә мәсәлән белеп алды да, мин Коръән сүрәсен укыганны әйтә миңа, берәүнең туган көне урыслар утыралар, күбесе шунда әйтәсе килә. Нинди үзгәрешләр булды ул редакциядә? Әйтә, укып җибәр әле Коръән ди. Шунда марҗалар утыралар, тыңлап утыралар шул Коръән сүрәсен. Шуннан соң Казанга барган бер журналистларның съезды нәрсәме, шунда кайтып киләбез. Инде шунда да инде тыңлап барды, миңа бер фотокорреспондент танылган инде мәрхүм инде рухшат булсын Камил Сиддиков садака да берде. Укайлы Коръән дип укыдым, шул марҗа тыңлап килде. Әйтәсе килә, ул менә кеше үзенең ичке хисларыннан килсә, йөрәгеннән, ул акыллы кеше булса, ул бер кайчанда безнең милләтне кимсетергә тырышмый. Чөнки ул аңлап тора, безнең рухи байлык көчле. Миңа бер төрк әйткән, сез яман мусулманнар. Мин әйттем, беләсеңме, кардәшем әйтәм, сезгә җиңел әйтергә, сезнең милләтегез урысча әйтмешле господствующий нация булды гасырлар буенча. Әле Османларның империясында императорлык нәрсә дип әйтәләр. Шунда җитәкче, ул иң беренче урында барган ни әйтергә инде төп милләт булды шунда, төрк милләте. Бүтән милләтләрне эретеп, үзләренә ништер сеңдереп йөргән милләт көчле булды. Анларга дин ягыннан каршылык булмады. Безне гасырлар буенча мәчетләрне әле тик Екатерина II патша би Казанга килгән әллә 1763 ел булды ул килгәндә. Шул инде татарлар килеп үтенгәннәр, безгә таш мәчет рөхсәт бирегез, чөнки агач мәчетләр бик туза дигән. Шуңа күрә императрица әйткән, әле алар кайсылары ни инде нәрсә инде зарланганнар Екатеринага, алар ди мәчетләр, манараларын бик узын төзиләр. Ул Екатерина җавап биргән, мин җирдә патша, һавада мин патша түгел, күпме телиләр шуның хәтле төссеннәр. Шунда әйтсем килә, шунда Екатерина рөхсәт биргән, әллә нинди интим иде, нинди мәчет анда, шул онтым, кызганычка каршы тиз генә искә төшми, таш мәчет Казанда бар. Шуннан соң тик рөхсәт бирә башлаганнар татарга таш мәчет төзергә. Анна булмаган. Әйтәм, мин гасырлар буенча безнең нине изгәннәр, милләтебезне телдән мәхрүм итәсе килгәннәр, диннән мәхрүм итәсе килгәннәр. Шуңа карамастан безнең халкыбыз ничектер батырлык күрсәтеп саклап калган аны, телебезне, динебезне. Мин әйтәм, мин горурланам безнең бабаларыбыз белән, чөнки алар шундый катлаулы шартларына карамастан телен, динен саклап килгәннәр гасырлар буенча. Без бит татар ничә елда инде 1552 елда дәүләтчелекне югалткач инде, ул бит башта ничек Казаннан сөргәннәр, бөтен җирдә сөргәннәр, хатта менә нинди авыр чорда булган ул менә. Шунда да карамастан безнең милләт сакланып калган. Шуңа күрә ул түрк кардәшенең сүзләре хак түгел. Ул безне белмәгән, нинди шартларда без яшәгәнебез. Безнең теге әле әйткәннәр, уразаны ничек тотканнар, инде бик күп сөйләп тормыйм инде шул вакытларда, ничек ураза тотканнар авыр булса да, әле мин укыдым кайчандыр, ни патша вакытында Сибирдагы татарлар төн кыска ди, алар ди шунда ди уразага килгән ди, көн буена ди алар ди шунда эшлиләр ди, басуда, иссидә ди, пешеп, кояшка пешеп, төнне кыска гына вакыт, шунда су эчеп кенә, аз гына тик ашап кына итәләр. Шунда көн буена ураза тотып ди, алар ди эшләгәннәр ди. Безнең әти мәрхүм
авылда мулла булып йөрде. Шуны әйтәсем килә, мәрхүм. Ул теге без барадырык пишән чаба. Пишән чабада сидә ураза тотса да бер күләгә утырып ял итәдер. Без су эчәдер. Инде бәрәңге нәрсә белән маташсак анда огородта мәсәлән, анда да без энебез белән анда су эчәдер. Ул күләгә утыра да әзрәк ял итә дә яңадан тотына. Шул сидә ураза вакытында җәй көнне. Менә Советлар Союзында мәсәлән Ринат Дасаев бездә шундый танылган кеше. Мин әле военный кафедра, хәрби кафедра инде ул дөресчә әйтсәң инде ни университетта булды. Шунда бер Каспаров дигән мен Азербайҗан дисәм, ул әрмән булып чыкты инде. Кызганычка каршы. Шул мин аны әйткәнем, ул мин татар икәнне ул әйтә. Зинатулла Билалетдинов дип шул ук әйтте. Албәсен ул вакытта ул Зинатулла Билалетдинов әле теге урысча әйтмекче сборная Россия СССР шунда әллә уйнадымы, нәрсә ни белмим инде. Ул бәлки хоккей карап торгандыр. Шуңа күрә шулай шул ук ничектер ул миңа сокланып нәрсәме дип Зинатулла Билалетдинов дип әйтеп салды. Күрдегезме? Зинка нәрсә минка түгел. Зинатулла дип кеше үзен өйрәткән. Мәскәүдә ул бит Казан татар түгел. Шунда да карамастан Зинатулла дип бәрбер өйрәнгәннәр кешеләр исемен. Әгәр дә кешене хөрмәт итсәләр, аны мен әйтәм, Җавахарлал Нерунда өйрәнгәннәр. Берди Мөхәммәд нишкәле торды, Берду Мөхәммәдов, Гурбангулы Берду Мөхәммәдов өйрәнделәр бит, өйрәнделәр. Кая китәләр инде? СССР чорында инде урысча әйтмешле ни поздний СССР анда мин газетта районында селкор булып, нештатный корреспондент киләдер, анда райкомда бер нәрсә узса, шунда мин бездә булды Федор Иванович Шамкаев. Соңгыдан карасам Фатих Исламович икән. Фатих Исламович Шамкаев, Федор Иванович булып чыккан. Мен әйтәм, кара әле ничек ниткән әле, әйтәм, кеше үзгәргән имеш. Федор Иванович булган инде. Анда бездә әйтәсем килә, бер яктан ул теге милләтләрне кысмадылар. Чөнки карап торсам, мен әйтәм, анда хатта еврейда эшләдеме, райкомда, теге парторганда, анда эшләдер, казак халкыннан вәкилләре, татар да эшләде. Карап тормадылар, ул безнең ни бер дә карамыйлар, кайсы милләт вәкиле дип. Шуны әйтәсем килә, кеше яхшы эшләсә, аны бер аз булса да бер дәрәҗәгә үстерәләр янда, җитәкчелектә әйтәсем килә. Әле мин ушы елларда барып чыккан идем, анда атасы алман, ягъни немеш, ни анасы татар, атасы татар, гафу итегез, анасы алман ханымы, шул редактор инде. Шунысы мен сөйләшеп утырдым да, мен әйтәм, татар канын сизәсезме? Сизәм дип, нәрсә дип. Анда аннан тагы бер кеше алып ташласаң, тагы алдан бер булды инде, белоруска, машинок дигән, аны беләләр инде анда. Ул мәсәлән, мин татарча сөйләшкәнгә, или безнең авылдаш Керәшне кызы белән шул типографиядә әллә каян килеп чыкты да, не говорите на иностранный дип бәйләнде. Шунасын соңыдан инде бер вакытта да мин племянницы белән телефоннан имеш ни сөйләшкәнем, шуңа килеп кирип бүлмәгә миңа бәйләнеп ята, нигә татарча сөйләшәсең? Мен әйтәм, кому какая разница? Менә ди бүлмәдә утырган күршеләтә бер марҗага ул төшенми ди. Теге марҗа әйтә, мин аны тыңламыйм, мин кызыксынмыйм ди. Шунда бәйләнеп ята, әллә кем булып, мен әйтәм, кара, мен әйтәм, безнең бабаларыбыз нихәтле шунда торып 25%-ка якын татар яшәп, шунда да кызганычка каршы мен әйтәм, безне тарихны белмәгәч, безнең бабаларыбыз шунда электән килгән халыкны. Шуңа күрә әллә шулай безне кайсы вакытта мыскыллармы икән белмим, мен әйтәм. Минем урысча әйтмешчә двоюродная сестра анда сөт кибет нашлидер, мен аңа зарланадыр, мен әйтәм, кайсы вакытта мин татарлыкка бәйләнәләр, нәрсә ул әйтә, син әйт, по конституции все равны дип, шулай дип битләрне әйт ди, куркма ди, шулай әйтәсем килә. Шуңа кабатлап әйтәсем килә, кайсы вакытта сезгә бәйләнә башласалар, шу конституцияга бурыннар белән төртегез дә, күрсеннәр безнең бу илдә безнең инде безне урыстан икенче урында халык дип саныйлар бу урыс дәүләтендә. Шуңа күрә оялмый үзегезнең татарлыгы икәнне горурланып, сокланып яшәгез. Берәүдән дә куркмагыз, чөнки куркырга сәбәпләр юк. Бер кайчан да бүтән милләтләрне кимсетмәгез, хөрмәт итегез, әмма үзегезнең
татар икәнне онытмагыз, горурланыгыз.